Исәннәрмесез, туганнар, хәлләр ни хәлдә? Кибеттән психолог чыгып барам әле мин. Минем алда Рәшидә бер пакет тутырып әйбер алды да, уф, үлем, 1000 тәңкәгә бер нәрсә дә алмадым инде ди. Пакеты тулы тәм-том тегенең. Печеньесен дә алган, перәниген дә алган, әйме, ниндидер тагыннан да консервымы нәрсәме тыгылып карамадым инде, бөтенесен тикшереп. В общем, ризык бар. Мин шаклар катам менә шулай дигән кешегә. Уй, хәзер бәя тегеләй, уй, хәзер бәя булай. Сүз дә юк. Элек 50 тәңкә торган шоколад, хәзер кимендә 150 тәңкә. Мин моны прекрасно беләм. Мин дә моны прекрасно сизәм. Ну, искә алагыз безнең бер әле 15 ел элекке генә яшәү рәвешләрен. 20 ел элеккеләрне, 30 ел элеккеләрне вообще әйтеп тә тормыйм. Өстәл тулы менә шушындый мул ризыклар бар идеме? Менә мондый свежий яшел җиләк җимеш ашаган көннәрне бармак белән санарлык. Мин фотографияларны карыйм да элеккеге табын артында утырабыз инде, анда күп иттереп җыелганбыз инде. Анда ризык түгел, анда кеше күп. Өстәлдә табагы белән винегрет, тазы белән әйме. Булса, менә апельсин максимум, шул бер свежий әйбер инде әйме. Үзебезнең компот тора графинда. Шпрут белән бутерброд та, аш та бәле шуның белән тәмам. Бүтән бер нәрсә юк. Шәй янына булай, тегеләй, бәләкәй генә мәҗлес булса да бит хәзер туй табыннары коралар. Галәмәт, ул ризыкның күпмесе исраф кала, коралар диеп, мин дә шулар рәтенә керәм инде. Аллаһ Тәгалә кәем кешерсен, бик күп ризыкны исраф итәбез. Менә шул өстәл сыгылып торсын, кешенекеннән ким булмасын, шәй янына кемгә мондый, кемгә тегендей диеп, например, закускасы мондый дигәндәй. Галәмәт. Шулай бит үзебез гаепле. Үзебез землянканы бик тиз оныттык иптәшләр. Элек бу хәтлек түгел идек без. Киемне тишелгәнче киядриек. Үзебездән калганны бүтән кешегә бирәдриек. Балалар берсеннән берсе калганны киеп үсте бит инде. Кыш итә бит инде, Шамилгә мин әйтәм. Оныкка шонан авитадан гына алмыйсызмы, мин әйтәм, бигрәк теге вакытлыча бөтен нәрсә. Бөтен алган әйбер теге фәлән 1000 әйбит. Аннан соң уже кирәк мин ничә айдан. Буквально күпмелек кенә бит инде, балалар тиз үсә. Бөтен әйбер еллар дәвамында кулланылмый бит инде. Минем кыз кешедән калган әйбер дә үсми диде, белдегезме? Үзе нәрсәдә үскәнен оныткан. Или наоборот, әйбәт хәтерләгәнгә әйтәм инде ул аны балакаем. Шуңа күрә кирәкми зарланырга. Сүз дә юк, мохтаҗ кешеләр бар. Электә булган ул, хәзер дә бар, һәм дә булачак та ул. Аллаһ Тәгалә кем күрәшәк итмәсен, зур-зур расходларны, кемдер кемнедер подставить итә, кемдер кемнеңдер кредитын түли. Төрмәләргә хәтлектә куялар гаепсез кешеләрне. Менә шундыйлар булмасын. Гарип балалар, кемнең анда лечениягә китә, миллионлаган акча, бөтен дөньядан акча җыеп йөриләр. Менә шундыйны күрәшәк итмәсен, Аллаһ Тәгалә кем. Булай кибеткә кереп, әйбер кыйммәтләнгән, уф, үләм, бензин тагын арткан диеп, ыңгырашасы түгел минемчә. Минем бу сүзне яратмыйша инде күбесе. Әнә анда гәҗитләргә дә язып чыкканнар, яңа ел оформлениесе булай булмасын, тегеләй булмасын дип, обращениелар белән чыккан, әнә Мәскәү халыклары, Питер халыклары, синнән миннән кем сорап тора? Апаем. Әйе менә, госбюджетны утверждать иткәндә, кая әле шалтыратыйм әле, авылда шуның хәтлек практичный менә рәисемле хатын яши, бу нәрсә диярме икән? Быелгы чыршыга фәлән миллион тотарга микән, юк микән диеп. Тыштадый. Үзләре шартлаталар да бүлеп куялар, үз кесәсенә салмаганга тажы рәхмәт. Без дә күрәбез әле ул чыршыны ичмасам. Да, дөрес булмаган җирләре күптер. Анысы безнең эш түгел иптәшләр, безнең кулдагы акча түгел, біз аны хәл итмибез. Менә бер дә машина бәясе, квартир бәясе хәтлек диеп, әле мин кешенең попуткада голосовать итеп торган күргәнем юк, попутка көтеп. Гаиләсендә бер булса да машина һәрберебезнең. Күбесенең ул уже чит ил машиналары, әйтергә кирәк. Квартир бәяләре тагы да артты диеп, киленнәр кайнана белән яшәми хәзер. Каяндыр ипотекасын түләрлек акча табып, әкертен генә аерым башта яшәп торалар. Алай, монда авылга кайткан кеше дә күрмим мин. Шәһәрдә бөтен нәрсә кыйбат. Каягыз әле гектары белән бәрәңге утыртыйк, каягыз әле үгезләр, сарыклар тотыйк диеп кайткан яшь кеше дә күрмим мин. Так что кирәкми зарланырга иптәшләр.
Аллага шөкер, бик мул, бик рәхәт яшибез. Элекке заманнарны искә алабыз. 90-нчы елларны искә алабыз. Эй, акча булып кибеткә кереп, әйбер ала алмаган чакларны искә алабыз. Бүгенге көндә мин уйлыйм, акча эшләү мөмкинлекләре дә безнең бик күп диеп. Һәм дә үзебез аздык диеп уйлыйм. Бу гына җитми, теге генә җитми. Бер кигән киемне ике кию юк. Көненә разнообразие буларак. Минем рәисте беләсезме? Менә бүген обедка ашаган ашны мин аңа кичкә предлагать итсәм, чыраен күрсәгез сез аның. Мин моны бүген ашадым бит инде ди. Бер әйберне ике тапкыр ашау да юк көненә. Гел разнообразие булар диш. Первый, второй компот, выпечка, тегеләй былай. Менә шул. Үзебез и еще раз үзебез.